Габдулла Тукай, көзге һәм маймыл. Маймыл көзгедән үзенең сурәтен күргәч, әкрен генә янындагы аюга аягы белән төртеп: "Кара әле, иптәш, көзгедән нинди кыяфәтсез, нинди ямьсез бер хайван күренә. Кара әле, аяклары нинди кәкре, кара әле, йөзе нинди килешсез. Әгәр мин шул көзгедә күренгән нәрсәгә аз гына ышансам да, хәсрәтемнән булып үләр идем. Хәер, әйтергә мөмкин, минем иптәш вә дусларым арасында да бу көзгедә күренгән хайван төсле ямьсезләр 5-6 бар. Мин аларны хәтта бармак белән шутлап күрсәтә алам", дидем. Аю моңар җавапта: "И маймыл иптәш, син иптәш вә дусларыңны санап мәшәкатьләнгәнче, бер мәртәбә үзеңә генә карасаң булмасмы", диде.